Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Сез НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыгызның исеме үз-үзе өчен җавап бирәм. Биредә сәләтле кешеләр, сәләтле шәһәрдәшләр көч сынаша. Инде сезнең максатыгыз аларны игътибар белән карарга, ләззәтләнеп утырырга һәм инде яраткан кешең өчен тавыш бирергә. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Рәхимә Газизова, 73 яшь, һөнәре буенча хисапчы, күңел кушу буенча җырчы, репертуарында татар халык җырлары. Рәхимә ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Хуш киләсез тапшыруыбызга. Рәхмәт. Без инде гадәттәгечә тамашачыларга үзебезнең катнашучы белән таныштырып китәбез. Әйдәгез инде үзегез турында да сөйләп китегез әле. Мин үзем Чирмешән районының Лашман авылында туганмын. 11 бала без. Мат героиня кызы мин. Аллаһка шөкер. Мин инде яшь чакта бер генә мәртәбә җырлаганны хәтерлим. 1нче класста безнең класс җитәкчесе әйтте, кем нинди нәрсә белә әниләр алдында, давай нитеп карагыз әле, җырлап карагыз дип. Мин сикереп тордым да җырлап та җибәрдем. Шуннан соң минем бүтән бер кайда җырлаганым булмады. Үземчә генә, ичемнән генә җырлап йөрдем мин. Бездә артистлар юк. Шуннан соң инде менә тормышны үзгәртергә туры килде Чирмешәннән. Монда Түбән Камага килгәчтән мин кызыма әйтәм, эшкә керә алмыйм инде хәзер. Миңа җырлап биеп бери торган урыннар табыгыз, давай. Шуннан соң кызым миңа клубларны күрсәтеп чыкты да, мин инде Альфага, Тукайга барып уже 1нче код җырлагачтан миңа кешеләргә анда баручыларга ошады. Мен инде һәр баруда җырлата башладылар. Җырлатканнар, мин бәйгеләрдә катнаша башладым. Казанга барып мин тапшыруында катнаштым Гөлназ Сафарова белән. Аннары соң менә инде Нижикамда була торган, Түбән Камада була торган бәйгеләрдә хәзер катнаштым әле. Күптән түгел генә дә катнаштым. Хәзер инде чын күңелемнән җырлап бирим кебек үземчә. Күңелдә бар димәк җырлап кирәк. Гомумән аңлавымча Түбән Камада сез күптән түгел. Ничәнче елдан бери? 5 кенә ел әле. 16 елдан бирле. Моңа кадәр Чирмешәндә яшәдегез. Чирмешәндә яшәдек, Чирмешәндә. Ничек сезгә безнең шәһәребез? Шәһәр, мин шәһәрне бик яратмыйдым. Авылда җир белән, чәчәк, бакча белән иде дә. Минем иптәшем вафат булгачтан, минем 2 кызым да кияүдә. 2 кызым кияүдә булгач, ягъни без синең өчен кайтып кына йөри алмыйбыз, син безнең өчен килеп бирмәсең, әйдә безнең белән дип. Яраграк шулай Түбән Камада. Әйдә безнең белән дип, минем өйләрне сатып, монда квартира алып мин үземә, шунда менә хәзер җырлап бергә генә калды. Яхшы бит, яхшы. Күңелдә булгач. Лаеклы ялдагы кешегә шул гына калай шуннан да. Шулай инде, шулай. Күңел тәрә биткәч, оныкларыгыз да бардыр. Бар, 4 оногым бар. Аларга да җырларга кирәк. Аларга да, аны кадагы әйтә инде, кадагы, давай син картайгынча минем внукларымны да җырга өйрәтеп калдыр инде ди. Битем сәләтләре булса өйрәнәләр. Сизеләмсең әле сәләтләре оныклар? Бар. Берсе курайда уйный, берсе рәсем ясый. Шул кечкенә кызымның икенчесе бийек кругында йөри тоже инде җырлап. Барысының да ниндидер сәләте бар. Бар. Үзегез менә бүгенге көндә кайларда җырлыйсыз? Кайсы түгәрәкләргә, кайсы коллективларга йөрисез? Бүгенге көндә Альфада йөрибез без. Тукай библиотекасында, Дуслык йортында, Халыклар дуслыгы йортында. Халыклар дуслыгы йортында. Не бар иде, дискат центр деген, шунда да җырладык инде. Талир тәңкәдә дә мин әзрәк җырлап алдым. Анда сабан туйларда да катнаштык. Кыскасы тик тормыйсыз. Һәр вакыт хәрәкәттә, һәр вакыт ижадта. Менә мин берәр кая уже җиңелә башласам, бүтән эш эзлим мин, бүтән әйбер эзлим. Дөрес, тукталып калырга кирәкми димәк. Миндә шундый әрсезлек, нилек бар менә. Бер тик тормыйм мин, иде дә бер тик тормадым. Яңалыклар, зур эшләр эшләп. Нәрсә әйтәсе килә тамашачыларга, сезнең иҗатка омтылуыгызны берәр яшь кешегә тәкъдим итәсе, киңәш итәсе киләдер. Менә шулай итеп иҗатка омтылырга, күңелең теләгәнне
эшләргә кирәк икән, дөрес бит? Әйе, дөрес. Ул синең уеңда, хыялыңда, тамагыңда булган икән, ул барыбер бер килеп чыгачак. Менә мин хәзер инде аны шатланып, хыялларым тормышка ашты дип әйтәм. Күт андарак җырласам да, мондарак җырласам да, үзем мин йөрәгем тыныч, җырлый алам, мин җырлап йөри алам. Өйдәге бәйрәмнәрдә, туганнар да сез инде түрдә утырасыздыр инде. Сез бөтен җырларны башкарып утырасыздыр. Әйдәгез инде узак сузып тормыйча тамашачыларыбызга сездән бер җыр тәкъдим итик. Нинди җыр җырлыйсыз? Мин әлегенә бәйгедә катнашкан Айлыгөл кәем дигән җырны җырлыйсы килеп. Рәхим итегез. Әйдәгез. Aka külümegine varımı sinin Beyremideki yatırgan Seni bidim inim canı kisegim Ezhelip yatırgan Ayılık keyim kübelek neyim Kara karlı kaçkayım da sarı sandık kaçkayım Ayılık keyim kübelek neyim Kara karlı kaçkayım da sarı sandık kaçkayım Әфәрин, рәхмәт бик зур Рәхим апа. Бик матур җыр булды бу. Чөп бетмей. Менә быел бит әле безнең халыклар бердәмлеге, туган телләр елы һәм шул уңайдан сездән сорап китәс килә үзебезнең татар җыры, татар моңы турында. Гомумән менә моң дигән сүз, ул сезнең өчен нәрсә? Моң инде ул иркән булган кешедә генә була ул. Менә сез аны ничек аңлыйсыз ул моң сүзен? Аны бит кемдер әйтә, бер телгә дә тәрҗемә итә торган сүз түгел. Ну, күңелеңнең, җаныңның ичендә булган бер зур әйбер ул, зур, шундый рәхәтлек, йомшаклык, ул күңел тулганда да җырлап җибәрәсең, үзеңә кирәккәндә дә җырлап җибәрәсең. Ул менә мәхәббәт диләр бит, мәхәббәт кебек бер зур әйбер ул. Сүзләр белән чыннан да аңлатырга авыр, ләкин Рәхим апа аңлатуында менә шундый була. Бүгенге көндә бит инде интернетта барыбыз да утыра. Яшьләр дә, олылар да, балалар да. Үзегез гомумән интернет белән дустмы менә? Юк. Кайсы гомумән интернетта утырмыйсыз әле? Юк. Минем кызларым гына утыра минем өчен. Менә шунысына үзләштерәсе бар сезгә димәк. Менә мин аны яратмадым ничектер, гел менә шуны кабул итәм. Ана утырып карамыйча яратып булмый ди Рәхим апа. Анда утырып карарга кирәк, кирип карарга кирәк. Шулай инде, шулай диләр дә. Менә ул миңа бармы нишләптер. Бу сезнең кызларыгызның бакчасына таш димәк, өйрәтегез Рәхим апаны. Өйрәтергә кирәк. Өйрәтмәкләделәр инде алар, килеп карадылар. Алайса үзегездән дә тора димәк. Телефонда алып бирделәр. Булды, менә бүгенге көндән өйрәнәм дигез. Ни өчен соравым, менә бүгенге көндә татар. Шунсыз бармый икән шунсыз. Шул. Бүгенге көндә үзебез телебезне дә шунда сакларга тырышып калабыз. Татарлар аралаша, дуслар аралаша, туганнар да шунда аралаша. Ни өчен соравым, менә бүгенге татар җыры белән, бүгенге татар эстрадасы белән танышмысыз гомумән? Менә без үскәндәге җырлар белән генә танышмый икән. Biz üskende bit Elfiye Abzalova, İlham Şakirovlar. Gel mine şu min yaratkan tatar халык киләр минем белән тудылар алар, минем белән үстеләр, мин шуларны яратам. Хәзер бит әле җилгә җибәрәләр җырларны. Кемнәрне тыңлыйсың бүгенге көндә? Бүгенге көндә үзем җырлагач бик тыңлап ишмим инде мин. Үземнең җырлаганымны тыңлыйм дисез инде. Керек сәне телефонга яздырасың, пожалуйста. Йырла да, йырлап. Тыңлыйсың да, аталарыңны ишетәсең, аннары төзәтәсең. Соң бит инде. Мин моны җырладым микән дип тә куям бер чакны. Сыкланып та җибәрәсез әле. Шулай бит инде. Телефонда бар. Телефонда бөтен нәрсә бар. Менә шуңа сорыйм бит инде. Телефонда үзеңнең җырлавың бер хәл, башка җырчыларны тыңларга кирәк бит. Компьютер бар, шаганнарны тыңлыйм инде. Хәзер бит икән ничә каналда гел татар җыры. Субханалла дигән кирәк. Шуны әйтәм бит. Лекандай бер юк иде. Бөтен җирдә шул. Мин үскәндә дә балаларга, яшьләргә татар мөхите җитми калган. Аларны тыңлап та өйрәнергә була, яздырып та өйрәнергә була, бөтен нәрсә кулда хәзер. Аллага шөкер дигән кирәк. Замана үзгәрә бит инде. Без менә сөйлим инде. Балалар белән, бала булгачтан
теге арба тартып печенге бара идек. Бит кукуруз арасынан печенне йылкып арбага утыртып кичкене малайларны утыртып та кайта идек нитеп. Шунда менә яңа җырчыга иде безнең сеңелләр бик актив иделәр, мин безнең белән мин зурсы мин инде баручы аларны. Шунда без нинди җыр атабыз, шуны тизрәк иннән кырда яңгыратып җырлый идек. Кичкене чакта. Элек җырлар да азрак булгандыр. Әзрәк иде. Берничә генә иде. Бик матур, бик кызганычлар иде алар шундай. Менә шулай. Шуның өчен менә мин яңа җырларга бейсем китми, элеккеге җырларны беркачандан. Менә җырлау сәләте аңлашылды сездән, күптән түгел генә ачылды дисез. Бәлки чакта җырлап алдым, аннары ничектер булмады сез. Бәлки сезгә кыюлык җитмәгәндер җырларга. Кыюлык. Ни өчен соравым, кемдер шулай ук менә күңелендә бар, кыюлык ничектер җыелып, үзеңә ничектер көч биреп җырларга. Еркем менә дөресен әйтсәм, мин безнең 14 баланы калдырып яти вафат булды. Безгә җырларгамы соң без яхшы да укыдык. Киттек фирмага эшкә. Заманы шундый була. Менә заманы шундый иде. Эшкә киттек, аннары кияүгә чыккачтан ирне өйдә калдырып җырларга чыгып китү юк иде бездә. Менә шуның өчен ул менә тоткарланды да торды. Беләсең, бик дөресен әйтсәң, килсәгез киләсез. Минем әти юк, әни юк, ирем юк. Җырлап бик ирегенә калды. Кызларым риза. Бик дөрес. Шулай яшәргә кирәк. Шулай яшәргә кирәк. Моңаймыйча җырлап. Юк, иң дөресе шул. Бүтән мин алдамыйм да, кеше сөйли дип кешене дә сөйләмим. Ул бит безнең татар җыры ул юата да. Кирәк чакта күңелне дә күтәреп җибәрә. Шуңа күрә үзең дә җырласаң, кешеләрнең җырлаганын да тыңласаң, яшәү дә рәхәттер. Менә хыялыңда булганны хәзер дә җырласаң, 70-кә җиткәч. Ой, афәрин. Рәхимә апа, әйдәгез инде тагын бер җырлап китик алайса. Мин иң яраткан җырым яшь наратлар. Әйдәгез. Шуны яратам. Яшь наратлар киен җырлап киттең, кемеш кыңгыраулы паратта затып койтам сине карый бедерәләнеп үскен наратыга. Афәрин. Бик матур, тирән сагышлы җыр, бик матур җыр, рәхмәт, бик зур. Шуны яратам. Гомумән, Рәхимә апа, безнең тапшыруны караганыгыз бармы соң? Бар, карап барам бит мин инде. Нәрсә әйтерсез безнең катнашучылар турында? Сезнең хәзер инде бүгенге көндән алар сезнең көндәшләрдер. Нәрсә әйтәсез безнең тамашачылар, катнашучылар турында? Ул әле үзенең өмете, тырышлыгы булган кеше килә инде. Киләчәк әлбәттә. Килә дә, бер сүз әйтмим. Көчле кешеләр матурак баралар, үзләренчә тырышалар барсы да. Ни? Ярсыз кешеләр инде алар. Әлбәттә. Монда әлегә беренчедән үзе бер җиңү иде. Үзе бер җиңү, уже шулай. Бар кыюлыгыңны йодрыкка җыеп килергә дә кирәк. Әле бит ул, шулай бит ул. Менә сез нәкъ шундыйлардандыр миңа калса, инде рәхмәт бик зур сезгә килгәнегез өчен. Киләчәктә дә шулай итеп алга барып, хыялыңа омтылып яшәргә киңәш итик сезгә, теләп калыйк сезгә һәм киләсе очрашуларга саубуллашыйк. Мөхтәрәм тамашачылар, инде сезгә дә Рәхимә апа Газизованың чыгышы ошаса, махсус QR-код экраннарыгызда кирип тавыш бирсәгез була. Әгәр дә сез Рәхимә апасыман җырларга яратасыз икән, я мәсәлән башка берәр кызыклы сәләтегез бар икән, без һәр вакытта сездән гаризалар көтеп калабыз. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән Илья Шәйхмәтов иде. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.